Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Мин Алсу. Исәнмесез? Бу юлы үзебездән башлыйк әле. Япониядагы татар кызлары нишләп ята? Да, менә Нубияма ультрамарафонында йөгердем. 42 километр гына инде. 100-гә барып булмады. Әкрен генә йөгердем. Шулай вакытка сыярга дип инде. 6 сәгать ярымга сыярга сыйсам инде медаль ала сыйдым. Медальләп менмәдем бит әле. Медаль Медаль алдың. О, алдым. котлыйбыз. Шушының өчен тырыштым. Тырышты. Тауга менгәндә инде йөгереп булмый. Гел атлап кына барырга туры килә. Төшкәндә бик каты чаптым инде. Шундый каты чаптым. Бөтен кешеләр уза. Чөнки әкрен менгәч, бигрәк әкрен мендем. Әле тагын видеода төшерә менәм бит инде. Я видео куйдым сразу. Карагыз кирип. Әйе, менә аркаңда күренеп тора, шундый табигать кочагында, шундый Шундый матур. И ниде һава торышы да шуга тик бик яхшы булды. Йөгерергә җайлы булды инде. Әйе, салкынча булды бит, әйме? Салкынча булды, болытлы булды. Болытлы булса да, Яцыгатаки тау бик матур күренде. Шундый матур. Фуджи тауы Үзем күренеп. менгән тау булгач, бигрәк менә шуннан мендем дип карап йөгердем инде. Әйе, синең менгән таулардан инде ул, әйме? Менгән Әйе. бар бит ул тауга. Ул тауда керәме нигә? 100 Япониянең Иң зур аның иң биек точкасы керә инде, әйе. Ул Ә, Яцыгатакиның әллә ничә тавы бар менә, әллә ничә анда, менә әллә ничә пиклары бар инде. иң биек җире ничә? Ничә метр? Иң биек ноктасы Акадаки тауы 2899 метр. Анда менгән бар, 2 тапкыр. Кыш көне дә менгән бар, җәй көне дә менгән бар. Нобияма ультра марафон йөгергән бар, менә кидем. Футболкамны инде. Әйе, сез инде. Катнаша алмадым. Мин быел 5 марафон йөгердем. Бер артлы. Январь, гыйнвар, февраль, март. Токио. Иң популяр, иң мәшһүр Токио марафонын йөгердем. Токио, Киото, Осака, Наха. Окинава кадәр бардым. Нагоя хатын-кызлар марафонында йөгердем. Барысы да 42 километр марафоннар. Һәм бу Япониянең иң зур хатын-кызлар марафоны Нагоя марафонында безнең татар кызларыннан бер татар кызы һәм 2 чуваш кызыбыз җиңүчеләр арасында булганнар вакытында. Менә исемнәрен дә әйтеп китәм. Татар кызларыннан Мәдинә Биктаһир. Ишеткән бармы? Юк, ишеткән юк. Әйе, ул менә 1997 елда беренче булды. Ошта туган. Ош. Киргизияме? Грузиядә кыргыз. 1999 елда Любовь Моргунова дигән чуваш йөгерүче атлет. Һәм 2012 елда Альбина Майорова дигән чуваш йөгерүче атлетлар беренче булдылар. Тиккеш. Аларның Син дә булырсың, Алла бирсә. Рәхмәт. Тагы рекорд, бу рекордлар иле. Япониядә рекорд санда буш өй. Япониянең 9 миллион йорты буш икән. 9 миллион йорты буш. Япон телендә Акия. Бу Япониядагы барлык йортларның 14 итә икән. 14 буш йорт була инде. Яисә һәр 7нче йортның берсе буш дигән сүз. Яшәүче юк, әйме? Эшләп икән. Яшәүче юк, буш тора. Бармы якын тирәдә буш йортлар? Менә безнең кырда гына бар. Яшәмиләр. Ну, безнең кырда берәү генә бар инде, әйе, менә объявлениелардан карасаң, күп чыга. Һәр 7нче йорт буш дигән бит, дөрес. Әйе, дөрес, әйе. Ничә буш икән соң алар? Менә хәзер карыйбыз, тикшерәбез хәзер, нигә буш микән. 380 меңе икенче йорт дип санала инде, ял йорты. Була инде, вилла була инде, вилла. Бу буш йортларның 4 миллионнан артыгы кулланылмый торган, ташландык йортлар икән. 4 миллион йортысы дигән сүз. Хуҗасы юк дигән сүз. Әйе, хуҗасы юк. Менә безнең күршедәге өйнең хуҗасы юк. Юк. Күренми дә, беркайчан күренмәгән дә. Әйе. Ничә ел менә. Әрәм ята, шундый жалко. Урыны да ниме шундай, хуҗасы туганнары булмаган димәк, име? Туганнары булса алыр иде бәлкем. Әйе.
Tokioga, менә урыны яхшы булган җирләрне алалар инде әлбәттә, чөнки аны бит нигә арендага биреп була, сатып була дигәндәй кыйбат бәягә инде. Ләкин теге авылларда, күбесе авылларда булганга күрә, сатып булмый. Шуңа мирас иттереп алырга теләмиләр. Чөнки аны карарга кирәк бит. Карар өчен бик кыйбатка туры килә. Менә дәвам итәм. Бу йортлар Япониядә проблема булып тора. Проблема бу буш йортларның булуы. Тайфун, жер тетрәү кебек аларда җимерелүләре мөмкин. Тора, нидә бит инде иски гигиена ягыннан проблемалар тудыра. Япония халкының картаюы һәм кимүе ташландык йортларның артуының төп сәбәпләренең берсе. Кешеләр авылдан шәһәргә күчә, икенче сәбәп ташлап китәләр йортларын һәм Токио кебек зур шәһәрләргә күченә инде. Һәм йортны мирас итеп алырга теләми туганнары. Теләмиләр, нигә теләмиләр? Чөнки анда яшәмәсә, аны ул йортны карау яки җимерү, хәтта җимереп ату бик чыгымнар таләп итә. Хөкүмәттән итә алмый, җимерә алмый, рөхсәт алмыйча, нитмичә. Йортларның иң зур өлеше авыл җирләрендә, ләкин соңгы елларда зур шәһәрләрдә дә ташландык йортлар арта башлады. Бу буш йортларны алырга теләгән чит ил кешеләре арта башлаган. Мин дә күп күрәм шундый нидә интернет. Анда abandoned homes дип язган инде теге ташландык йортлар дип. Комментарийларына кереп карыйм да, ни дип язылган инде. Мин дә телим, зинһар миңа ярдәм итегез, кайдан мөрәҗәгать итәргә, кайдан алырга? Мин монда яшәргә телим, мин ул өйне алырга телим. Анда бушлай дип язылган. Дөрес микән соң ул бушлай? Бушлай дип инде бардыр, бушлай булганнар да бардыр инде. Аның ие инде. Бушка инде. Иен җимерергә дип бирәләр. Җире. Шундый күбәйгән икән менә хәзер менә чит ил кешеләре ала икән. Алсыннар, ярар. Буш торганчы. Икенче хәбәр, икенче яңалыгыбыз безнең Япониянең Хоккайдо, төньяк утравы, Бетсукай фермасында 8 бозауга коңгырт аю һөҗүм иткән. Аюны син беләсеңдер инде, тауга йөрүче аю. Хоккайдода чыга дип куркытканнар иде. Әле мин ул Мин көткән идем, сүрәсе килгән иде. Дигән тауда гел чыга икән. Менә көн сайын бөтен кеше күрә инде. Көн сайын менә бүген дә күрдек, бөтен кеше күрә, без күрмәдек. Чыкмады. Менә шуны. Күрәсе килгән иде, нигә? Җитмиме соң ул? Юк. Итәсең бит инде, кыңгырау шалтыратып барасың. Тагын нинди ниләр кирәк менә аюга каршы? Анда шул менә башлаган җирдә сатталар, арендага бирәләр спрей аюдан. Шуны әйтәләр инде, рекомендация итәләр. Алыгыз, опасно дип инде. Куркыныч дип, алыгыз дип, шул спрейны алырга кушалар. Без алмадык инде. Кеше күп булгач, үзе дә курка инде, ул чыкмый. Бер дип уйлыйм. Кыңгырау тавышына инде. Кыңгырау тавышы да булгач, кыңгырау кулана инде. Алмадыгызмы шул нидән? Юк, алмадык. Спрейдан. Юк, алмадык. Алышлар да бар инде. Кеше күбәя шундый. Ул спрей нинди? Зурмы? Ничә миллилитрлык? Şey икән инде, бер 300 миллилитрлы, наверное. Димә зурлыкта алайса. Мондыйрак инде. Мин алырга. Зур, бәләкәй генә түгел теге. Бәләкәй генә була бит инде. Бәләкәй генә түгел. Зур. Моның хәтледер, моның хәтле. Шуның чамарагы, бутылка кебегрәк. Моның хәтле. Сөйләпнәргә. Кибатмыни шундай. Күпме тора аның арендасы? 1000 бер инде. 1000. Юк, инде 1000 аласың инде. Мин алыр идем. Үзең генә булсаң аласың инде, син бит инде менә шундый зур спортсмен. Синең янга чыкмый да ул ди. Шулай дип мине тынычландырды. Зур түгелме соң ул аю? Ул бит зур түгел. 2 метрга җитә торган. 2 метрдан да артык буе бар бит аның. Юк, анда юк. Бар,
Zor oýular bit. Mine bu oyu şunday oyu, mine 2 metrden ortyk dip diýilgen. Mine dowam etem. Bu haberine mine 8 buzowga hüjüm etken hem bu Hokkaidonyň künçygyşyndagy Betsukaidagy bir fermada bolgan hal. Bu 8 buzowynyň 4-i ölgen, Mhm. jerahatlengen. Şolaydyr indi. Köp anda ol Hokkaidoda şolay buzowlarga, syrlarga hüjüm etýär şol aýylar. Ýary mine bu buzowga gyna hüjüm etken kişilerge de hüjüm etken bit. Mine Eýe. 2023 ýylynda 19 prefekturada 196 aýy hüjümi bolgan. 219 kişi jerahatlengen, 6 kişi ölgen, 1 ýyl. Yaponiýanyň iň meşhur ýüz tawyna mindiň bit. Bu ýüz tawdan iň gurkynçy gaýsysy? Mine aýylar ýagyndan. Men şu iň gurkany Raosudan gurkany degende, Raosudaky şun çyksa şunda çygaýyn, çykmasa iň gurkanyçy şunda diýip. Alay. Ýöre isen sag bolup gaýtdyň, anda barmassyň indi. Ýok, onda barmabys indi ýolaklarga. Hem ýerak, hem gurkynç eme. Men indi kütüp turdum indi, goýşan goýta indi bu diýip. Sında mine gil tilep nitip turdum indi, kütüp turdum. Goýta kütüp. Biz de barda ol ýaklarga. Biz indi alay sizin kibik tawlarga minmedik. Şorlawuk ýanyna bardyk. Ol Şorlawuk ýanyna barganda da iplep gine bardyk. Mine anda da bit aýu kilüwe ihtimal. Kıngırawlaryny alyp bardyk özübiz bilen. Biz anda barganda 1-2 saatlyk ýol bolgandyr indi. Mine maşynada barganda indi. Ulanlar ýolda şonday köp. Sony başladyk. 1, 2, 3, 4 dip sony 100-ge jitdik. 100-ni uzdy, 200 mine ýollarda şonday köp. Anarsoň nitdik indi. Sonamy başladyk ýary köp dip. Tünle bilen bik bolar. Tünle bilen myjgygan indi. Şunday köp boldy. Ana sana bitirlik boldy. Şunday köp. Şuna ekranına barasaň. Gündüz olay tugel. Gündüz bik. Ýok, biz kündüz bardyk maşyna bilen, arенdaga algan maşyna bilen, mine niden aeroportdan nige bardyk indi. Kalan mine Ryokanga, Nahanaga bargan wagtda şol ýolda 1-2 saatlyk ýol indi ol. 100-nü sanadyk. Eýe, mende bulay, mine tünle bilen wapşe şular orasyndan barasyň mine. Ýatyp da turalarar ýolda. Ýürüýlerde, şu ekranına ýürüýler. Şunday mine şular kojadan bargan kebek. Şundan bargan kebek. Uzgan atnagana süýleşken edik bit eme, turizmda rekord ýeş. Eýe. Mine men bu atna güller kararga bargan edim. Güller karagan wagtda türk turistlaryny uçuratdym. Yaponiýada birinji tapyr uçuratdym. Birinji tapyr uçuratywam. Şonday 30lap türk Yaponiýany kararga kelgenler hem Türkiýede de hazır rekord eken endi mine Yaponiýaga turlar köp kiler eken. Işsız bugaşym. Başdalar bilmediler menim türkçe bilgenimni. İngilizce endeştiler meňa. Fotobyzyny düşürip alasyňmy diýip indi. Hem men alaryny düşürgen wagtda özüm de düşürdüm videoga. Hem türkçe aýtdym, sizni düşürem diýip indi. Şakatdylar, meni video bilen koydum özümden näme kanalyma. Kararsyz. Bu atnanyň Yapon ýangylyklary tamam. Kilesi jumga künki iş bilen ýaňadan görüşgençe rahatly. Sag bolygyz. Sag bolygyz.